Hayat yazıcılar arasında гадәттә иң күбе ул олы яшьтәге апалар. Нишләп алай икән? Олы яшьтәге апа. Мине стоячылар. Или в общем. Гомумән әйе. Гомумән. Синдә дә шул ук хәлдер инде. Миндә беләсеңме, миндә хәзер хейтне күбрәк язалар минем коллега ведущийлар. Вот. Мин шулар белән исемнәр ала беләсеңме, төрле Казахстаннан кирәкме ведущий. Минскидан кирәкме ведущий, Мәскәүдән кирәкме, Питердан кирәкме, Башкортстаннан кирәкме. Bütün ведущийны миннән көбезләрез минем комментарийлардан. Вот. Алар бөтенесе шунда җыелганнар, алар киңәш тә бирәләр, алар анда көләләр дә, алар анда төрле мото сүзләр дә язалар. Вот. Укый, ай беттем балакайларны. Әллә минедән яуып куйым микән комментарийларны дигән идем. Мәтәм япмыйм әле мин әйтәм. Укыс язсыннар, кызык бит. Син соңга туры килгәндә, ни өчен хейтны олы яшьтәге апалар бирә икән? Мин, конечно, үзем теге ала белән бәвелешкәнем юк. Хәзер безнең бәвелеш ведущийлар белән менә шулай бара. Минем коллегаларым белән яраткан. Ни өчен апалар, ни өчен олы апалар язалар икән? Бәлкем беләсеңме, ул алар өчен нормальный түгелдер. Безнең менә шулай кылынышларыбыз, безнең менә шулай уй фикерләребезне әйтә алуыбыз, күрмичә үзебез турында ничектер теге кыю адымнар ясый алуыбыз алар өчен бәлкем нормальный түгелдер. Бәлкем алар өчен без тыйнаграк булырга тиештер.